Дуслар, Татнюста кунакта Татарстанның атказанган артисты Азат Айдитов. Азат, сәлем. Сәлем. Азат, менә сезне тамашачы бит инде күбрәк дуэт буларак белә, шулай бит. Җыр сайлаганда соңгы сүз кемнән әйтелә? Башлап теге сөйләшәсең, җыр буенча име үз фикерен әйтәсең дә, янары ул теге илһам кабынып китеп, үзенә үзе идеялар килеп, шулай килеп чыган ишектер. Болай теге соңгы сүз андай мин хәтерләмим безнең андый нәрсә булган. Менә мин игътибар иттем. Еш кына концертлар вакытында, синең чыгышың вакытында синең микрофоның сүнә. Бу нәрсәгә бәйле? Концерт вакытында безнең алдан зур хор җырлады балалар. Ялар ни нәрсәле теге микрофон күп бит инде. И алар йөгереп чыгалар барсы да, күбе бит инде. Андагы администратордан йөгереп барган бер баланы шулай тотып алды да. Микрофон миңа тоттырды. Мәйтәм эшлиме? Эшли. Киттем җырларга. Беренче куплетны Гөлсинә җырлый, икенчесендә мин анда битендә теге сугып карамыйсың, әйтеп карый алмыйсың, зур нәрсәле ул концерт бара. И җырлап карыйм да микрофон эшләми. Белмим нигә алай ул. Менә шулай 3 тапкыр ялгышмасам безнең булды туып вакытында. Ну, нишләтәсең инде. Менә шул мизгелдә күңелдә нинди хисләр туа? Минем фикеремчә, менә шундый һәрбер нестандартный ситуация, ул һәрвакыт кызык. Һәм аны кызыклы иттереп ясап бетерергә була. Шуңа күрә инде безнең аны бер тапкыр уже эшләп карадык, менә шул Уфада микрофон эшләмәгәч, Гөлсинә янына басып, Гөлсинә чакырып җырладым. Бу очракта да шулай бүтән әйбер башыма килмәде, шулай бер микрофонга җырлап алдык әз генә. Әле күптән түгел генә сезгә язганнар иде. Нишләп әйтик анда фотосессияларда Азат Гөлсиринне кочаклап төшкән дип. Мондый фикерләргә карашың. Мин ул андый кешеләрне аңламыйм, мин турында видео язып чыгарган инде. Ну, чөнки ул минем хатын. Мин хатынны кочаклап төштем. Гөлсиринге һәр вакыт негатив язалар. Бик күп язалар, шулай бит чагыштырмача. Бөтен кешегә ошап бетеп булмый. Бөтен кешенең фикерен тыңларга да ярамый. Аның вакыты күп безне карап утырырга һәм шуны язырга. Үзен күрсәтә алмый, самоутверждация ителә алмый, шуңа күп комментарийга керә дә и яза. Шуның белән ул ләззәт ала. Ну, алсын ярар нишләтәсең. Иң истә калган чыгышың. Иң кадерлесе ул әлбәттә тәкъдим ясаганда Гөлсиринге, чөнки бик дулкынланган иде, нык әзерләнгән иде, аны бит инде теге сер иттереп сакларга кирәк иде. Шуңа күрә иң истә калганы шул. Сәхнәдә елаганың бармы? Әним чуаш милләтеннән, мин яклыш чуаш. И концертта әнигә багышлап чуаш җырын башкарырга булдым. Менә шул бик матур җыр бар, Аннешем дигән. Шул җырны җырлаганда җырлап җибәрдем. Ул теге уйланылган нәрсә түгел, ул кинәт кенә килеп чыкты. Ни өчен килеп чыкканын да без аны аңламадык.